الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Нәрсә ул тәүхид? Тәүхиднең телдәге мәгънәсе нәрсәне дә, кемне дә булса бер итү, берләү. Шәригатьтәге мәгънәсе бары тик Аллаһка гына хас булган нәрсәләрдә аның гына бердән-бер икәнлеген тану. Булсын ул Раббылыкта, тәүхид ар-рубубия, илаһияттә, тәүхид ал-улуһия, исем сыйфатларда, тәүхид әл-әсма ва сыйфат. Тәүхид Аллаһ Тәгаләнең бердән-бер икәнлеген, аның бер нинди дә тиңдәше, шириге, ягъни ярдәмчеләре, ул-кызлары, хатыны һәм башкалар юк икәнен өйрәтә торган фән. Галимнәребез Куръанны өйрәнгәннән соң, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең бердән-бер икәнлеген, гыйбадәтләребездә бары тик аны гына берләргә кирәклеген, аның бар нәрсәдән дә өч нәрсәдә аерылып торганын күрсәтә дигән нәтиҗәгә килгәннәр һәм тәүхидне өч төрле була дигәннәр. Кыскача гына шуларны карап китик.